Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. Мәктәпләрдә һәм балалар бакчаларында чыгарылыш кичләре үткәреләчәк, тик аерым бер шартлар белән Роспотребнадзорның таләпләре нинди? Якында куркыныч, безнең якларда нинди еланнар яши һәм аларның кайсысы агулы? Яңартылган скейт-парк, киң сукмаклар һәм гаилә белән ял итү урыннары Гренада паркында реконструкцияләү дәвам итә. Быел паркны нинди үзгәрешләр көтә? Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 30 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусның тагын 6 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 21 майга Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 20170 очрагы теркәлде. Аларның 18096-сы терелгән, 16-сы узган тәүлектә. Шолы мәктәпләрендә һәм балалар бакчаларында быел чыгарылыш кичәләре үткәреләчәк. Алар Роспотребнадзор таләпләрен исәпкә алып оештырыла. Бу хакта Роспотребнадзор идарәсенең Шолы территориаль бүлеге җитәкчесе Илгизәр Бәриев хәбәр итте. Һәр сыйныф өчен чаралар арасында интервал ясарга, залны җилләтергә, дымлы җыештыру үткәрергә киңәш итәбез. Залның тулылыгы 70% булырга тиеш. Чакырылган кунакларны утырту да социаль дистанцияны исәпкә алып башкарылырга тиеш. Алар битлекләрдә булу мәҗбүри. Залда бактерицид нурландырылгыч булу да шарт. Әгәр чара ачык һавада булса, мондый катгый таләпләр булмаячак, дип билгеләп үтте спикер. Балалар бакчаларында чыгарылыш кичәләренә әти-әниләрнең берсе генә чакырыла. Бер кешегә урын 4 квадрат метрдан да ким булмаска тиеш. Чара урамда үтсә, яхшы вариант була. Бу очракта күбрәк ата-аналарны чакырырга мөмкин булачак. Әмма карарны турыдан-туры балалар бакчасы мөдире кабул итәчәк, диде Илгизәр Бәриев. Елан нәрсәсе белән куркыныч, эссе һавада ял көннәрендә табигатька чыгарга, дачага барга, урманда йөрергә рәхәт, әмма кояшны яратучы куркыныч еланнар күңелле ялларны бозарга мөмкин. Безнең якларда нинди еланнарны очратырга мөмкин, алар тешләгән очракта нәрсә эшләргә, бу хакта алдагы материалда. Безнең урманнарда нинди еланнар бар, алар агулымы? Сораштыру вакытында күп кеше әлеге сорауларга җавап кайтара алмады. Күпчелек кешеләр елан күрсә, аңа игътибар итмәскә тырыша. Ә куркынычмы, ул әллә юкмы, бу сорау мөһим түгел. Видели, черные змеи небольшие, так, как называется, не могу сказать. Стараешься как бы не приближаться, уходить или отдаляться. Вот. Опасно, потому что... Да, боюсь, конечно, как-то их не боится-то. Опасные же все-таки они. Поэтому, укусят, мало ли какая там инфекция, что-нибудь, еще заболевания всякие, потом лечиться, еще умереть от этого можно. Бер яктан мондый алым дөрес, еланны борчырга кирәкми дип билгеләп үтте биолог Владимир Товма. Ул безнең төбәкләрдә 2 генә төр елан бар. Беренчесе агулы кара елан, икенчесе тузбаш дип белдерде. Беренче карашка алар бер-берсеннән берни белән дә аерылмый. Икесе дә кара, кечкенә, бер үк урыннарда яши һәм еш кына кешеләр белән очраша. Отличается от змеи тем, что у ужа он имеет немножко более тонкую структуру тела, такой хвостик у него более острый. И у него, конечно же, справа и слева на голове имеются желтые пятна. Окраска гадюки намного более плотная, черная цвет. У гадюки немножко более широкая морда, более тупой хвост. Яд гадюки очень опасен. В последние годы змеи все чаще кусаются, выползая в места общественного пользования. Опасно для грибников, которые ходят в лес. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, елан тешләве бал корты чагуыннан да көчлерәк түгел. Организмның зарлануы билгеләрен шунда ук сизеп булмый. Беренче ярдәм сыйфатында тешләнгән аяк-кулны хәрәкәтсез итәргә, зыян күрүчегә күп күләмдә су эчәргә кирәк һәм аны мөмкин кадәр тизрәк хастаханәгә илтү мөһим. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Александр Кощеев, яңалыклар. Яңартылган скейт-парк, киң сукмаклар һәм гаилә белән ял итү урыннары Гренада паркында үзгәртеп кору эшләренең соңгы этабы старт алды. Исегезгә төшерәбез, әлеге паркны үзгәртү 2019 елда башланган иде. Төп эшләр инде тәмамланган, соңгы штрихлар калып бара. Гренада паркында быел нәрсәләре барлыкка киләчәк, алдагы материалыбызда.
Паркны тонып булмый диләр Алексей һәм Екатерина Батычка. Ирле хотлы шәһәрдәшләребез 41 ел инде Чоллыда яшиләр һәм реконструкцияләүгә кадәр булган Гренада паркын яхшы хәтерлиләр. Буш урыннар, иске скейт парк һәм берничә утыргыч. Хәзер исә бөтенләй башкача. Парк танымаслык хәлдә. Функциональ спорт майданчыклары, киң сукмаклар, яшеллек һәм гаилә белән ял итәргә мөмкин булган урыннар. Мы гуляем в течение уже месяца. Не постоянно идет уборка. 3-4 дня никто не убирает. Потом вот сейчас ходят уборщица, уберут и опять грязно. Шулай ук чоллылар бирдә ризы һәм ичемлекләр белән киоскларны күрергә телиләр һәм алай гына да түгел. Было пожелание здесь для детей что-то водные процедуры, как есть, например, на ГЭСе, вот там на набережной, когда жарко, деткам Сухой охота, фонтан. да, сухие вот эти фонтанчики. Әмә проектта фонтаннар каралмаган дип хәбәр иттеләр подрядчы оешма вәкилләре. Әмә быел паркта ябык павильон төзеләчәк, ул узган ел барлыкка килергә тиеш иде. Пандемия белән бәйле рәвештә бюджетны кыскарттылар һәм эш барышы үзгәрде дип хәбәр итте подрядчы оешма вәкилләре. В павильоне будут предусмотрены туалеты, также душевые, в которых после тренировок в скейт-парке или на памп-треке или после стритбольной игры ребята и девчонки смогут принять душ. Быел бирдә этләрне йөртү өчен майданчык булдырылачак, чолалар моны күптән көтте. Парк яктырткычлар һәм яшелләндереләчәк, барлык эшләрне 30 августка кадәр төгәлләргә планлаштыралар. Лилия Гатина, Диана Малярова, Ойдар Мусин, яңалыклар. Чолда һәм Тукай районында су буенда ял итү өчен өстәмә 2 ял урыны барлыкка киләчәк. Алар коткару постлары белән җиһазландырылачак. Бу хакта Россия Федерациясе гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстан Республикасы буенча баш идарәсенең су объектларында кешеләр куркынычсызлыгы бүлеге башлыгы Регина Гаязова хәбәр итте. Объектлар коену өчен традицион урыннарын булып тора, әмма хәзер анда коткаручылар эшләячәк. Кирәк булган очракта алар ярдәм итәчәк. Барлык эшләр республика программасы кысаларында башкарыла. Хәзерге вакытта республика буенча кече суднолар буенча дәүләт инспекциясендә су коену өчен 37 урын исәптә тора. Аларның 18-е һәркем өчен каралган, 10-сы ял базалары территориясендә, 9-ы районда балалар сәламәтләндерү лагерьларында. Гомумән алганда быел өстәмә рәвештә 17 яңа пляж ачу планлаштырыла. Яш комачауламый Чолда өлкән буын кешеләре арасында компьютер грамоталыгы буенча ярышлар узды. Пенсионерлар гаджетлардан файдалану күнекмәләрен күрсәттеләр. Шулай ук нинди дә булса яңалык өйрәнделәр. Заман белән бергә атлау кыенмы? Тулырак алдагы материалыбызда. Нәзимә Гомәр кызына 80 яшь, ул олимпиадада иң өлкән катнашучы. Шәһәрдәшебез компьютер, телефон белән яхшы эшли белә һәм үз күнекмәләрен даими камилләштереп тора. Очень я рада, что я принимаю участие в таком большом мероприятии. Надо же наверстать упущенное, не по моей вине. Но сейчас я стараюсь бывать везде, и все это потому, что молодежь любит не ворчливых бабушек, а продвинутых. Быел Чолда яшәүче 500-дән артык кеше компьютер грамоталыгына ия булды. Аларның 4-се олимпиадада катнашу өчен сайлап алынды. Пенсионерларның сүзләренә караганда, җиңү алар өчен иң мөһиме түгел. Хәзер алар заманча дөньяның өстенлекләрен белә һәм алардан файдалана ала. Двойка с минусом я не получу, но 4-5 тоже не получу. Но что-то все равно самое хорошее будет. Олимпиада инде 11-нче тапкыр уза. Анда бөтен республикадан 76 өлкән буын вәкиле катнаша. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, элек чоллар яхшы нәтиҗәләр күрсәткән, хәтта чемпион исемен яулаганнар. В этом году мы тоже рассчитываем. У нас есть очень сильные претенденты, на которых мы тоже очень надеемся. Каждый год надеемся. И каждый год хотим, чтобы это было так. Но в республике наши всегда отмечались хорошей подготовкой. Олимпиада нәтиҗәләре буенча барлык катнашучылар арасыннан 4-сен сайлап алачаклар. Алар Россия ярышларында үз шәһәрләрен тәкъдим итәчәк. Лилия Гатина, Диана Малярова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Высокоспециализированный центр диагностики и лечения мирового уровня «Медхан» в области урологии, андрологии, гинекологии, косметологии, флебологии, проктологии. Опытная команда докторов, цифровая диагностика, малоинвазивная медицина. Телефон 45 02 03.
Срочно требуются укладчики, упаковщики мороженого. Зарплата 35 тысяч рублей. Телефон 8 991 398 96 55.